Исәнмісіз, турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Татарстанда узған дауыл көп зиян салған. Руслан Хсендинов шул хақта. Ораларына электр шыбықлары кірген. Менің енді ине, гаражны, қиманы сүтіре құшаларды. Не үшін әтіне районындағы 13 ерт хам қоралты құра құжасын сұтқа бергендер. Дәғбаларына Гүзел Әлима тұңлады. Қазанда бірінші муниципаль кинотеатр ашылашақ. 1 июня, все первое, пятницу. День защиты детей. День защиты детей. Яңа кинотеатр қойда орнашқан, хам ол менде үсіншеліклерге ие. Шулпан Қасымова күзәтуінде. У нас все получится! Бірден дәулет имтиханына әнә шундай кәйіф білән. Аллаға шүкір, бүтінгіміз әзір. Біздің жаратқан оқытушымыз бізді бик қаты әзірленді. Балаларны математикадан сынауға Фәрузе Мәжитова затты. Түбәлер қубарылған, машиналар еншілген, тоқталышылар ауған, Татарстан арқылыға бойға ұзған дауыл қалдырған зиянны саны. Ол республиканың күнбатышында башланда хәм көне күншығышына қадар бара. 54 тұрақ пункт ұтсыз қола. Ярты сағатылы ғадәттен тұшқайлар министрлігі ең сұңғы мәхлуметіні жеткірді. Бұ дауыл кем дегенде 35 мін кішінің тұнышлығын бұза. Салынған зиян хақында Руслан Хысындинов. Күннің екінші жартысында Қазан үстінде құйыра бастаған қара бұлттар күшті жел өзі білен дауыл алып келді. Мұндай кадрларды көпшілік кинода ғана көрген бола, ақыр заман дейлер. Қазанда жел сауда комплексінің төбесін алып атта, ол үр яңа машина үстіне түсе. Мұнда ісе жел құбарған әйберлеріне видеоны түсірушілер үстіне алып келе. Біздің фағила паутыра құрып іші. Түзушілер гарасатны төбеге мініп түсірген көтерілген дауыл мұнда кранларын сілкіте түзіліш материалларын шырта. Бұ видеоны интернет қалушілер үйірмені Лайыш районында көрдік дейлер. Икі башлы болып, дұлқыны елінде ұшыраған хәр нәрсені таратып ата. Лекен бұ видео язманың бізді түгіл Түбән Новгородтан дейушілер бар. Кәрім Тиншерин театрында бүгінгі хам ертенгі спектакльләріні июнге көшірділер. Күшті жіл театрының түбесін алып ата зиян нәқ сәхіне турындағы орынға туры келе. Көрдің бе лисалары, тігі траплары ұшып түшелер. Трапларғына түгіл қолайлар, хәтті ағашлар да ұшты бүгін сабар айынында теплицалар хауаға көтерілген. Кімге бұшқа парник керек жігітлеріне тұқай орамынды ета парник? Ешіл өзенде бір дисте ағаш елға ауа электроэнергия есебеті машиналарға зиян келе, Ольга Мұрова дауыл вақытында елда болған. Когда едешь рядом едет фура. Юлда барған вақытта жел қытышқыш кішілейді. Янашада фура харекет еткенде рульда бару айрыша қорқыныш. Бірнеше минут ішінде давам еткен дауыл кетірген зиян сана бітіргісіз аны есептеп шығару үшін бірнеше күн керек болмағай. Мысал үшін Қазанның кіші Мәскеу орамында зор қайын ағаш ауған бәхітке зиян көрушілер жоқ. Машиналар да шетке қойылған бола. Искендер Рахманжанов үр яңа машина сатып алғаны әлі бір атына да йоқ. Дауыл вақытында іште бола автомобилін йол шатына қойғанына өкіндім дей. Ағаш кірмеді, машинан тимеді. Қазір жел болды енді, но машина сел ағаш кірді. Очень сильный ветер поднялся. Шквалистый, деревья гнулись очень сильно. Дауыл арқасында 54 тұрақ пункт электр энергиясыз қала. Зиян көрушілер есімлігінде дистелеген район Биіктау, Лайыш, Петреш, Арша, Балташ, Ақтаныш һәм Тілеші районлары. 27 социаль объектта да шундай ук хәл. 33 мыңнан артык кіші утсыз отырыға мәжбүр була. Поступило более 300 оперативных сообщений. 300-дан артық оператив шалтырату қабыл еттік. Бұл жел білән йорт түбелері қойырылған кішілер, машиналарына ағаш ауған автомобиль хожалары, шулай ук реклама шетлері ауып шығу шырақлары да бар. Хава тұрышының өзгәресін желінің тезілігі секундына 18-25 метрға қадар жету ықтималын синоптиклар кешау кесеткен еді. Ол толысын шарасланды. Циклон республиканың күн батышында башланып, күнге күншығыш қайыл ала. Дауыл түнлі де қабатланырға мүмкін. Ол Татарстаннан актив атмосфера фронты өтуі білен бәйлі. Ертеге пенжешәмбі күні солқын айташақ. Күндіз температура 9-14 градус болуы күтілі. Жай қардан башлана 31 майдан 2 июнге қадар орны білен еш қар яуарға мүмкін. Бұл солқын хауаны бізге түнге күншіғыштан циклон кетіре. 2 июннен антициклон көрі себепті температура түнлі -1, +4 болса, күндіз небары 7-12 градус жылы күтілі. Республика бойынша зиян көлемін санай ашақлар. Руслан Хсендинов, Нияз Рахман, Александр Лабанов, Рамзил Гарипов, Ринат Сафин, Эмир Залишев, Яңа ғасыр каналы.
Дауыл бүгін кеш башқалада ұзашық бәйрем шараларына да өзгеріш кіртті. Қазанның мінгелық майданында Гагарин Кубығы есі Ақбарс хоккей клубын құрметлі тантанасы болырға тиеш еді. Ол көшірілді. Бұл хақта клубның ресми сайтында хабар еттілер. Құрметлі жанатарлар, біздің үшін бүгін бек мүхим күн. Біз Гагарин Кубығын яулауыны бәйрем етерге тиеш едік. Ләкин күшлі дауылның оянış нәтижелері белән бәйле рәвіште масы көлем шара башқа күнге көшірілді. Біз жанатарларына қорқыныш астына қоя алмайбыз дейлі мүрәжәғатта. Қазан Кремлінді Ақбарс хоккей командасы ойыншыларын құрметлі тантанасы озды. Чемпионларыны Татарстан президенті құтлады, хәм дәулет бүләкләрі тапшырды. Анары ойыншылар кубок білән Кремлден мін еллық майданына қадар 2 қотлы автобуста озды. Жиңу шатлығының 2-ші дұлқыны турында Ләйсән Сабирова. Яшыл форманы рәсми костюм алмаштырған Ақбарсылар тулы составта өзләре белән Гагарин кубогында алып килделәр. Хоккей федерациясы һәм континенталь лига җитәкчелеге белән очрашуны бүген Казан Кремле. Җиңү белән аларны президент котлый. Барыгызны да шушы зур бәйрәм белән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык. Кунакларга исәнлек, кунаклар әйтә наши гости. Это очень желанная наша победа. Понятно, что победы много не бывает. Но вот то, что победа есть, она здесь у нас. Это огромная заслуга всех людей, которые вот здесь и наших болельщиков. Бу сезонда Ақбарс командасы 9 еллік болған оңышны қобатлады. Хазір олар 3 тапқыр Гагарин кубогы иесі. Действительно, показали достойный, стабильный хоккей на протяжении всего. Бүтін сезон бойына матур ұйым көрсеттігіз. Мында сізді 3-ші тапқыр бөлекілеменді. Бұл айықлы жиңу. Татарстан умеет устроиться благодаря президенту. Татарстан аның президенті тырышлығы білен юғары мақсат құя біле бірінші кубықта сізіні кейді. 10-ші юбилей кубығында сіз ұттығыз лигіда бірінші тапқыр, 3 тапқыр кубық яулаған команда. 10 хоккейшіға президент Татарстан алдындағы қозанышлары үшін ордені медалін тапшырды. Әлеге дәулет білегіне баш тренер Зинат Ула Белелдинов талайық болды. Шулай ұқ коллектив вәкілері Рестем Миниханов қолынан рахмет хатлар алды. Те награды, которые вы сегодня вручили, высокие награды, получили достойные люди. Достойные люди, которые внесли немалый вклад в победу, в развитие нашего хоккея. Кунақ ашы қара қаршы президентка команда шулай ұқ бүләкләр алып келген. Әйінді Кремль залынан шыққан вақытқа команданы жанатарлар кетіп тұра. Ақбар жиңуі ұртақ шатлық. Мұнда Қазан һәм Татарстан халқына түгіл, Әтубен Новгород, хәтта Қазақстаннан келген хоккей сүйшілер бар. Бірден болып, алар Кремль урамы бойынша 1 май майданына таба бара. Ну нет, всей командой радуемся, всем городом сейчас, всей республикой. Поздравление от президента, это очень приятно, что... Президент құтлауын алуы көңілі, ол бір жеңіні де иқтибарсыз қалдырмай, һәм жоғары дәрежеде бәйәлі. Жанатарларыны да әлігі жеңі білән құтлайсы келе. Қазан Кремлінен кубок чемпионлар білән 2 қотлы автобуста шәһәрнің үзәк урамлары бойынша саяхатқа кетті. Оны Кремль астрономия бауын урамлары аша уздырып, мың еллік майданына алып келділәр. Тілеген һәр кем оны білән фотоға түше алды. Ләйсән Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Екі ораға электр шыбықлары кірген ток суғарлық ұқ болмаса да мінәсәбәтлеріні енді сұтта ашықлайдар. Сетевай компания жәмғиеті Әтнә районында 13-ләп йорт һәм қоралты құраны сүтіні тәләп етә. Олар янынан янәсі электр линейләрі ұзыны сәбәб етәләр. Ауылда яшәүшілерінің мұңа өз аңлатмасы. Гүзәл Әлимова екі яқында тыңлады. Хранайми зона деп баралар алар бізге. Бұяққа 10 метр, бұяққа 10 метр. Менім енді ине гаражны қиманы сүтіре қошалар білар. Үш балалы Мәхетдинофлар ғайләсенең 3 ел элек тынышлығы юғала, борсына да электр шыбықлары сәбәпше. Йортлары үстіннән уза. Сетевая компания аларны сутқа берген. Біздің ит 99-шы жылда жер берілді, шондан соң салынды. Сетевая компания шондан соң 2003-те, 2002-нің апрель айында біз жерт салғаннан соң олар бұл трассаны тартып кеттілер мында. Біз аны білмедік, ондай қорқыныш нәрсе екенін ол уақытта білмедім. Мен ол уақытта 20 яшлық малай, білмедім мен ол уақытта. Йорт саларға райондағы ұйымдардан рұқсат алынған. Документтарда да электр шыбықлары хақында ләммим. Мында ситлер турында ахранайми зоналар деп, хатер зоналар деген бір нәрседе бірнеше мәгълүматлар жоқ мында. Хәзер компания әлеге шыбықлар 1982 жылдан ұғы әмәлдә деп барады халық. Ол кішілер әйтуләрінше, линияларны 2002-де башқа жерден созғаннар. Мына біз халықтан сұрай алабыз, мына кішілер өздері әйтә алар, мына қапқа тіптерінде аларның бағаналары отыр. Мына орындары бар енді. Таш бағаналар бар мына бір жерде. Біз шуны бірінші тәдә қазай айта алмаймыз мына. Шу әлекегілерінікі. Иә, әлекегілерінікі. Мхм. Ә бұлардың бірінің ғайыптары жоқ, олар аңғарсыз жұртлары бар енді мына. Ағаш бағана иімінде. Шушындан кете айды сузылған. И сарай, сарай, не, лапасын, лапас. Лапас арқылы шыға да көшілерінің бәрінгі бақшасында табыл бағана бар еді.
Хазыр әтіне райондағына да 13 жерт хам 46 қора ішіп ойынша суд бара, қойбер қорарларда шығарылған. Әйтик, мұнда 1970-ші елардан берлі ешауші Жихангерваға лапасына сөтерге қошқандар, аптырағаш салым органдарына да барған. Сіз бұл жерде тұрасыз пака, жерде тұрған үшін налог төлейсіз, дейді. Мәйтен бағана үшін төлейлер ма налог? Йоқ, бізге налог төлемейлер алар, дейді. Земельный без бермедик, бернинди, аларга жир дидилер. Сетевая компания узнал шикаятын нерсе белән аңлата. Судта утырышлардан соң аларга мөрәҗәгать иттек. Это линия, это высокое напряжение, объект повышенной опасности. Линия бит, югары кышанышлы куркыныш объект. Экшеләр моны онытып, безнең белән бәхәскә керә. Сүз йортларны сөтү турында гына түгел, иминлекне сакларга кирәк. Объектлар законлы булырга тиеш. Халык безнең белән килешү төзеп, проект ясатып, линияларны күчертә ала. Билгеле, бу түләүле хезмәт. Бу аңлашылмаучанлык хакында район җитәкчелеге ни уйлый? Әлегә охрана зоналар Әдмә районы башкарма комитеты карары нигезендә 2009 елның февралендә генә башланган. Һәм бу территорияларның чикләре шушы вакытта гына кадастр буенча куелган. Бары шушы вакыттан гына бу җирләр рәсми рәвештә теркәлгән булып санала. Ә гражданнарның ер җирләре 1955-2000 еллар аралыгында төзелгән. Мы тоже поднимали документы. Без дә документларны карадык. 1982 елда авыл әле шактый кичкенә булган, линиялар әлеге торак пунктның периметры буйлап узган авыл зурая яңа җир участоклары бирә башлыйлар. Ә бездән беркем дә рөхсәт сорап тормый. Моңа охшаш бәхәсле хәлләр газ үткәргеч саклагыч зоналары белән дә еш күзәтелә. Йорт җирләрен сүтәргә дигән карарны ил буенча алалар. Турдан-туры элемтә вакытында Владимир Путин гаделлек сызыгын кайдан узуын билгеләде. Застройка произошла вдоль трубопроводов, потом приняли решение о том, что нужно расширить эту охранную зону, и теперь пытаются выселить людей. Справедливо или нет? Несправедливо. Считаю, что этот закон надо изменить. Во всяком случае, те люди, которые уже построились там, их нужно оставить в покое. Этне районда жирли халык исе каралты курасын сүтерге ризалашмыша, югары судка апелляцияга бирерге уйлый. Этне районнан Гүзәл Әлимова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казанда беренче муниципаль кинотеатр ашылачак. Биредә HD форматындагы фильмнар күрсәтүдә каралган. Урыннар 218 кешегә исәпләнелгән. Ул татар киносы мәйданы булыр дип ышандыралар. Биредә татар режиссерлары үз иҗат җимешләрен тәкъдим итәчәк, тамашачылар белән фикер алышулар оештыру да планлаштырыла. Яңа кинотеатр кайда урнашкан һәм ул кайчан ачылыр? Алдагы репортажны. Ваш билет, который мы вам сегодня позвольте вручаем. Кинотеатрның беренче тамашачысы булып бергә шәһәр мәре Илсур Метшин аяк басты. Монда килгән һәр кемне 60-нчы еллар мохитте каршы ала. Совет чорындагы бизәлеш, атрибутик җиһазлар һәм Ленин портреты. Диварлар мәрмәр ташлар һәм агач белән тышланган. Ленин исемдәге мәдәният йортында тарихи төсмерне әнә шулай саклап калырга тырышалар. Очень хорошо, что есть такие раритетные вещи, которые связаны с эпохой и Советского Союза. Совет чорындагы коллекция белән тулыландыруыгыз бик сөендерә, балалар әлеге чор турында да белеп үсәргә тиеш. Зал 218 кешегә исәпләнгән. Рәтләр арасы физик мөмкинлекләре шикле кешеләр дә йөри алсын өчен киң, ятып карау мөмкинлеге дә бар. Может ли звук быть захватывающим? Тауыш чиста, зал лазерлы кинопроектор белән җиһазландырылган. Тамашачыга экрандагы сурәт нинди урында утыруына карамастан яхшы күренә. Бу 2D һәм 3D форматындагы фильмнарында карау мөмкинлеге бирә. Билет бәясе 150 сумнан башлана. Очень символично, что это в ДК Ленина. В историческом нашем. Бу кинотеатрның Ленин исемендәге мәдәният йортында һәм кеше күп яши торган җирдә урнашуы символик мәгънәгә ия. Котлыйм сезне. Әлеге зал татар киносы мәйданы булыр дип тә планлаштырыла. Яш кинематографистлар биредә үз иҗат җимешләрен тәкъдим итәчәкләр. Кино фестивальләре вакытында фильмнарны биредә дә карап булачак. Кинотеатр балаларны яклау көнендә 1 июньдә ачыла һәм сабыйларга мультфильм күрсәтәчәкләр. Там будут детки, присутствуют 200 человек. Бу көнне мөмкинлекләре шикле 200-гә якын бала чакырулы, алар өчен зур бәйрәм оештырачакбыз. 3-нче июньдә исә кинотеатр залында кастинг оештырыла. Гүзәл Яхинның «Зөләйха күзләренә шәһәрләре» буенча төшерләсе фильмга актерлар сайланачак. Шолпан Касымова, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Футбол буенча дөнья чемпионаты вакытында медицина ярдәме. Сотрудниклар әзер дип санасам да була инде. Казанның ашыгыч хезмәтләре ни дәрәҗәдә әзерлеген Әләйсән Сабирова бәйләде. Күндә җырлыйлар, ә кич футбол уйныйлар. Шакырганнар менә Гәкдинис китте, килмисен безгә уйнарга дип. Юк инде әйтәм җырларга кирәк. Танылган татар артистлары футбол буенча дөнья чемпионатына ничек әзерләнә? Аларның күнегүләрен Нияз Рахман күреп кайтты.
Татнефтнин кирими йыл башынан 8 миллиард сумга якын арткан. Бу хакта бүгін Татарстан президенті Рустам Миңнеханов катнашында узган директорлар советы отырышында айтылды. Быйылның бірінші үш айында Татнефть 7 миллион тоннадан артык кара алтын шығарған. 138 яңа скважина ғамәлге кертілген. Бүгін Татарстанда математикадан бірдем дәулет имтиханы озды. 11650 бала базы білімін сынады. Бұл барлық шығарылыш оқушыларының 70%. Әқолғанары математиканың профиль үлішін берешек, не үшін бір фәннен 2 имтихан тапшыралар. Бұйылғы сынауының өзіншеліклері турында Фәйрүзә Мәжитова. 72-ші мәктәп оқушылары имтиханны бишкә бирешәгенә шикләнмәй. Ел буе әзерләнгәннәр кайф күтәренке кояш йылмая. 8-ші гимназиядә Казанның Совет районы оқушылары сынау бирде. Экзамен килеп җиткәч, уже бразна күңелдә күңелдә авырлык, әле нәрсә шунда белмим. Ничек тер волнение да юк, чөнки ул математика базовая. Гади заданиелар булырга тиеш. ЕГЭ ул теге вроде бы экзамен, но киләчәк не определяет не дип. Зур сынауга озатып килүче мөгаллимнәр балаларны үзенчә илһамландыра. Беркайчан да сез булдырмаячаксыз дип әйткәнем юк. Гади генә көндә дә сез булдырачаксыз, сездән бөтенесе тора, сез молодцы дип әйтәм. Имтихан тапшырган көне мәктәп үзенә бер төсмер ала. Җинтекләп тикшерәләр, диварларда белдерүләр. Бүгенге имтихан билгеләре аттестат өчен. Аның нәтиҗәләре буенча техник вузга кереп булмый. Анда югары уку йорты өчен фәннең профиль өлешеннән имтихан тапшыру шарт. Икесен дә бирүчеләр дә бар икән. Чөнки алар бирергә телиләр база өлешендә үзләрен сынап карыйлар, андыйлар да бар. Инде профиль өлешендә сынап алар. Бәлки математика кирәк булыр дип. Быйыл беренче тапкыр имтихан биремнәре дискта алынган. Аларны һәрбер укучыга принтердан чыгарып өләшәләр. 20 биремне шишүгә 3 сәгать бирелә. Кагыйдәсе шул. Бердәм дәүләт имтиханнары барышын фотога да видеога да төшерергә ярамый. Шуңа күрә чыгарылыш сыйныф укучыларына безгә уңышлар телисе кала. Имтихан нәтиҗәләре 10 көннән билгеле булачак. Резе Мәҗитова, Александр Лабанов, Яңа Сыр каналы. Түбән Кама эшмәкәрләрне җәлеп итә бүген шәһәрдә беренче мәртәбә аларның җыены уздырылды. Чарада Түбән Кама сәнәгать паркын тәкъдим иттеләр. Резидент статусын теркәргә мөмкинлек биргән яңа сайтта барлыкка килде. Үз җитештерүен Түбән Камада җәелдерүчеләргә ташламалар каралган. Җиде эшмәкәр алардан файдаланган иде. Июндә алар җитештерү мәйданнарын урнаштыруга керешәчәкләр. Кайбер эшмәкәрләрнең продукциясе инде бүген үк көнкүреш техникасы һәм машина җыюда кулланыла. Инвесторлар шулай ук сәнәгать паркына илтүче юллар төзү мәсьәләсен дә күтәрде. Мобиль бригадалар тупланган, табиблар әзер, хастаханәләр 2 июньнән махсус режимга күчерелә. Бу хакта бүген Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында хәбәр иттеләр. Футбол буенча дөнья чемпионатында спортчыларга, команда вәкилләренә, кунакларга 300-дән артык табиб хезмәт күрсәтәчәк. Төп спорт объектларында, кунакханәләрдә мобиль бригадалар эшләячәк. Аларның әзерлеген Ләйсән Сабирова да күрде. Good morning, first station. Алексей Шушпанов чемпионат вакытында шалтыратуларны инглиз телендә кабул итәчәк, төрле сорауларга җавап бирә алам ди. Вызов на английском, я этот вызов принимаю и отправляю бригаду скорой помощи. Чемпионатка 25 мобиль бригада җәлеп ителә. Бу команда универсиада, су ярышлары, конфедерациялар кубогында сыналган. Должен быть готов. Ондай чараларда эшләрнең үзенчәлеге бар. Гадәттә безнең чакыргач кая барасын, кем белән эшләүеңне беләсең. Ә монда һәр вакыт киренге хәлдә һәм теләсә нинди очракка әзер булып торырга кирәк. Безнең 314 специалист, врачлар, фельдшерлар, водительләр барса да әзерлек иттеләр. Алар ну, медицинские, тактические вопросы, ларвенча, эзерлигу сдалар инде, английскига, английский терен, ирену буенча, барлык, прошларда, фешларда, эзерлигу сдалар шлер, сотрудниклар, эзердип, санасанда була инде. Тагын 26 бригада һәм 12 медицина пункты тәүлек әйләнәсе эшләячәк. Яртысы төп объект Казан Арена стадионында, соңгы чакрымда кунакханә, күнекмә базаларында да табиблар кизү торачак. Көн сайын диярлек, җанатарлар фестивалендә 25 мең кеше катнашуы көтелә. Алар өчен махсус медпункт корылган, шулай ук 5 мобиль бригада хезмәт күрсәтәчәк. Стационар ярдәм 7-нче шәһәр хастаханәсе һәм республика клиник хастаханәсендә күрсәтеләчәк. 2 июньнән алар махсус режимга күчә. От момента обращения. Казан Арена һәм җанатарлар фестивалендә мөрәҗәгать һәм ярдәм күрсәтү арасында 3 минуттан артык вакыт узмаска тиеш. Без 2 минутта ярдәм күрсәттек, ә хастаханәгә кеше 15 минут эчендә илтеп җиткерелергә тиеш. Люди, которые будут работать, они, конечно, прошли, как мы говорим, огонь и воду и медные трубы, проводили обучение. Барлык эшләр дә, хәтта гадәттән тыш хәлләр дә сыналган.
Республика Йогышла аурулар стоматология, офтальмология, хастаханалары да шитил вакиллеріне ердем көрсету үшін мақсус лицензия алған. Дарулар жидерлік күлемді топланған. Чемпионат вақытында шахар холқына ердем ғадәти режимда көрсетілешек. Лексан Сабирова, Эмир Залишев, Йонғасыр каналы. Қазанда футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында транспорт харакаты өзгерешек. Матчылар болған күннерді Ямашев проспектында Қазан Арена стадионы янында уақытлыша бұрылыш урны ясылар. Оның бірсі Арбузов, икіншісі Адарацкий урамнары янында болырға тиеш. Стадионға Миллениум купері, Ленин дамбасы, Ершов урамы, Сібір трактоша келерге мүмкін. Әтемір юл вокзалларынан пассажирларыны мақсус шаттыллар білен бұшылай ертешеклер. Олардың маршруты Кремль хәм Кәжебістәсі метро станцияларынан Қазан Аренаға қадар. Юлдағы шикләулер, ошығыш хызмет көрсету, автомобилләрі хәм велосипедта йүрүшлерге Зәңгәр киімнен түрлі тілләрдә сөйләшүче һәм татарча тукланачак волонтерлар бүген Казанда дөнья чемпионаты вакытында эшләячәк волонтерларны тәкъдим иттеләр. Башкалада аларның саны 1000-гә җитәргә тиеш. Араларында мәктәп укучыларыннан алып пенсия яшендәгеләргә кадәр бар. Мундиальны волонтерлар ничек каршы алырга җыена? Айзат Шаймарданов материалында. Менә шундый зәңгәр киемдә волонтерлар шәһәр буйлап йөрәчәк. Мода күрсәткәндә махсус форманы алар бүген рәсми төстә тәкъдим итте. Очень хорошая форма. Если жарко, можно расстегнуть. Очень хорошо. Вся форма выполнена. Форма бик яхшы, эссе булса, чалбарны кыска штанга калдырып була. Бөтен формада мамуктан ясалган, шуңа миңа эссе дә түгел. Шул ук вакытта яңгыр яуса, куртканы киеп куярга мөмкин. Волонтерлар вокзал, аэропорт, шәһәр урамнарында, хастаханәләр янында эшләячәк. Барлыгы 1000 кеше, гариза бирүчеләр 3000-дән артып киткән. Шуңа да иң яхшыларын гына сайлап алганнар. Алар шәһәрне белергә, төрле телләрдә сөйләшә алырга һәм кайфны күтәрергә тиеш. Араларында пенсияга чыккан 62 яшьлек Марат абый да бар. Волонтер беренчедә футболны яратыш кирәк. Наконец я в своем родном городе, городе Казани, я волонтер. Я очень люблю футбол. Мин футболны бик яратам, шуңа мондый мөмкинлекне кулдан ышкындырасым килмәде. Әбу татар ризыкларын тәкъдим итүләре, тукмашлы аш, ит һәм бәрәңге буламыгы, салат, татлы тәгамнәр, көн саен төрле меню белән волонтерлар татарча тукланачак. Бик тәмле, аш тәмле, рациональный, әйбәт кенә инде. Рацион бик әйбәт менимчә, минем уйлавымча. Те люди, по которым будут судить о городе, об организаторах. Волонтерларга карап кунаклар Казанга чемпионатка бәя бирәчәкләр, шуңа да алар ярышлар вакытында төп кешеләр булачак. Волонтерлар инде 11-нче июньдә эшли башлаячак, 15-нче июльгә кадәр. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казан футболны ярата бездә артистлар да туп тибә. Әлеге уен хәтта аларны аерым бер команда булып оешырга тергән. Затлы костюм һәм сәхнәне атнага 1-2 көн футболка, кыскаштан һәм футбол кырын алыштыралар. Тирле пешеп туп тибүче артистларны Нияз Рахман күреп кайтты. Рәис Фасихов кырга улы Рамазан белән футбол гимнын җырлап чыга, фонограммага түгел, ә үз тавышы белән музыкаль яктан тамашачыларны Рәис билгеле инде күптән шок каттырды. Ах, күмәки яшын мыртлар, нигә сым яздагына, нигә сым яздагына. Футбол кырында җыр түгел, ә туп тибе усталыгын күрсәтеп шок каттырырга кирәк. Рәис Рубин өчен җан атам, шуңа да формасын кию юкка түгел ди. Үзең уйный башлагач икенчерәк кызыксырансың инде, әлбәттә, кызыграк, мотор шундый, бигрәк тә әле гол кертсәм, берәрсенә мотор пас бирсә, ну, бит инде уен һәм анда төрлесе була. Шуңа күрә бигрәк тә Рубин өчен җаната башладым. Чакырганнары менә Гөкдинис китте, килмисең безгә уйнарга дип. Юк, инде әйтәм, җырларга кирәк. Рәйесгә бүген каршы торучы якта икенче бер йолдыз Фелис Кахиров уйный. Футбол кырында терләп пешеп әлеге уенчының җырчы икәнен ерактан абайлап та булмый. Биредә Фелис үзе яратканча көй сузарга вакыты юк инде. Монда айга карап җир сузып торсаң, шунда ук тупны алып китәләр. Җитезлек кирәк футбол буенча дөнья чемпионатын зур түземсезлек белән көтә Филиус. Ә артистлар командасында һәр вакыт иҗатка урын бар ди. Төрлечә була. Әле нигә уйнарга тиклемдә җырлап алабыз дигәндә теге очрашкач ниндидер бер кызыклар да. Аннан соң инде нидән соң да уеннан соң да әле кемгәргә пародия күрсәтеп шунда кызык музыкалар шунда җырлаштырабыз инде үзебезчә. Җырчылар командасын моннан 8 ел элек капитаннары Фанил Ваказов оештыра. Кешкенәдән футболга гашык егет башта дусларын чакыра, ә 4 ел элек җирчеләр дә тартыла башлый. Алдагы дөнья чемпионаты командада иң актуаль тема икән. Футбол якынлашканын сизелә, ул турда инде сөйләшүләр бара. Безнең инде әлбәттә монда футбол яңгышлары бөтенсе кызыксыналар аның белән. Көтәләр ул вакыйганы, кайберләре ул вакыйгада барырга да җыйналар.
Шуанкуря сизля, ловит шахардада сизля, кшлерарасында да, тега ничектер, барбер дулкунану, сизясын, мисал, мен өзім күтем дулкунану, чынки бізден тұрмышталы анды уақиға тағам боламы, йоқма, а оның әлбетті енді барып көрес келі. Дүниедегі ең популяр ойын нинди хүнер уакелі болуға қорамастан, біреуіні да бетерап қалдыра олмай дүния чемпионаты ойындарында Россия әлемнерін көтерген татар эстрадасы жүршіларын көрсегіз оптырамағыз, оларға да футбол жені қоғылған. Нияз Рахман, Данил Филатов, Еңоласыр каналы. Әлігі сағатқа шынды мәлімет қысқа уақытлы рекламадан соң сізді хабарландырушыны мәлімет күтә. Мен сіздің білен сау болашам, есен емін болғыз. Исәнімсіз құрметлі телевизор қараушылар, эфирді хабарландырушы. Сыйфатлы һәм орзан ош білмәсі тілейсіз ме? Данил Майстер мұны шыңға ұшырыр. Май айында 20% тошылма білән заказ берерге ұшығығыз. Данил Майстер, Қозан бастан юрамы 23-ші ерт. Телефон 2-167-166. Яндекс погоды сервисі мағлуматы бойынша күні күн шығышта. Бүгілме бауылы ұзына қайда яңғыр яушақ. Температура 10 градус жылы. Түнек күн шығышта түбән қам ауқтаны шыла бұғада еңғырлы, температура шындық 10 градус. Түнекте Минделі әгірші Менделеевскеда еңғыр бұл ықтимал, 9 градус жылы. Түнек күн батышта орша, көкмара болташта бұлытлық әм еңғырлы болашақ, температура 9 градус. Күнек күн батышта бұлғар бойш өпірәліде сүрен күн күтілі, шулай ұқ еңғырлы, температура 11 градус жылы. Узекте Шистай, Нұрлат, Оксубайда синоптиклар яңғыруағда еді. 10 градусқа қадар жылы болашақ. Олда өкінерді хауа тұрышында нық өзгерішілер күтілмей, жылыра кенегіз. Сізнің үшін тоғын бір файдалы мағылмет. Южны сәуді көңіліші өзегінде мир динозавров білен веселый мультяшки көргізмесі ашылды. Олар елсіз, иртәңгі оннан кешкі оңа қадар шли. Қозан, Жиңу проспекті 91-ші ерт 1-ші код. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Южный». От болезней на растениях вам поможет Ризоплан. Россельхозцентр, Казань, 277-82-29. Бақшағызда шеста озық түрек болуын тілейсіз ме? Россельхозцентр білен оның биодарлары маңа ердәм етешек. Мұнда сіз түрі микроорганизмдар, файдалы бежеклер негізінде ясылған препаратлар сатып алаласыз. Шулай ұқ береді туфрақ білен продукцияның қорқынышсызлығында текшірілген мүмкен болашақ. Қазір қауатыр шытырына мағырмет. Бошқылабыз қазанда шулай ұқ еңғырлы, температура 9 градустан 11 градусқа қадар жылы. Түнек күн батышынан күшілі жел. Атмосфера босымы түркіміш бағанасының 747 мм тәшкелейді. Қауының шығыштырма шадымалыға 52%. Магнит ұлтыны күтілмей. Әлігі сағатқа әміне шулар, сізінің қауатырышы білен Альбина Шухабов таныштырды. Исәнлікті көрішейік. Сау болығыз.